Саламатсыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда мин Эльвира Камалетдинова. Бүген район советының утырышлар залында Ознакай район һәм шәһәр советларының уртак утырышы узды. Аны район башлыгы Марсель Шайдуллин алып барды. Утырыш эшендә дәүләт советы депутаты Тахир Хадиев та катнашты. Утырышта районның контроль хисап палатасының 2020 елдагы эшчәнлегенә нәтиҗәләр буенча Казна учреждениесе рәисе Наталья Салимова чыгышы тыңланды. Үткән елда районда финанс хуҗалык эшчәнлеге буенча 24 миллион ярым сумга хокук бузулар ачыкланган. Кайбер оешма предприятиеләрнең бюджеты буенча тикшерүләр республика белгечләре белән берлектә башкарылган. Тикшерү нәтиҗәләре прокуратурага юлланган һәм 6 вазифа зат дисциплинар җаваплылыкка да тартылган. Районның һәм шәһәрнең бюджетлары хакында да утырышта аерым тыңланды. 2021 елга бюджетның керем өлеше 123 миллион сумнан артыграк булса, чыгым 124 миллион сумнан артыграк дип билгеләнә. Бюджет дефициты алдагы елда тотылмый калган акча бәрабәренә каплана, диде финанс бюджет палатасы рәисе Людмила Гурьянова. Районның 90 еллыгына багышлап юбилей медале булдыру һәм тапшыру мәсьәләләре буенча да район совет аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин чыгыш ясады. Район һәм шәһәр совет утырышында башка мәсьәләләр һәм сораулар да күтәрелеп, эшлекле шартларда узды. Быел язгы кыр эшләрендә район буенча 400 берәмлек техника, 30 чәчү комплексы, 170 чәчкеч, туман тибындагы 20-гә якын ашлама кертү һәм башка мөһим агрегатлар катнашачак. Райондагы язгы кыр эшләренең барышы хакында алдагы материалыбызда тулырак. Агымдагы елда районның 100 мең гектар җирендә язгы кыр эшләре башкарылачак. Аның 58 мең гектарга якынын бертөкле культуралар, шуның 35 мең гектарын язгы бертөкле культуралар алып торачак. 17 мең гектардан артык мәйданда күп еллык үләннәр, 22 мең гектардан артык мәйданда көзге культуралар тырмалана һәм тукландырыла. Бүгенге көнгә барлыгы 7 мең гектарда көзге культуралар, 4 мең гектарда күп еллык үләннәр тукландырылган, 3 мең гектарда күп еллык үләннәр тырмаланып, 3 мең гектар мәйданда дым каплату эшләре дә башкарылган. Агросила җәмгыятенең Ознакай агрофирмасында да язгы чәчүгә инде керешеп, 60 гектар мәйданда арпа чәчелгән. Иртәгә шимбә көнне Таллы бүләк хуҗалыгына караган Карамалы авылы басуында авыл хуҗалыгы буенча семинар киңәшмә үткәреләчәк, ди авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Рамил Исламов. Бүгенге көндә барлык хуҗалыкларда әзер дип әйтәбез. Ашламалар кайтты, әле кайта. Район буенча инде 58 килограмм дәвы тәэсир итү көчендә ашлама тупланылды. Безнең инде задача булып тора 70 килограммга җиткерергә. Һәм исән-сау язгы чәчү эшләрен башкарып чыгарга. Һава торышы уңай булганда язгы чәчүне вакытында һәм исән-имин башкарып чыгарга язсын. 1 апрельдән республикада яшәгән территорияләрне чистарту буенча санитар-экологик 2 айлык башланды. Бу уңайдан шәһәрдә һәм авылларда чистарту өмәләре уздырыла. Бу эшкә иң беренчеләрдән булып керешүчеләр хакында алдагы сюжетыбызда толырак. Чисталык иң беренче чиратта үзебезгә кирәк, туган җиребезгә яшәгән шәһәр авылыбызга, әйләнә-тирәбезгә сакчыл карашта булу зарур. Районда 1 апрельдән үк санитар-экологик 2 айлык кысаларында чистарту, тазарту өмәләре үткәрелә башлады. Бу эштә һәр оешма предприятие катнаша. Алар үз территорияләрендә бүленеп бирелгән участокларда өмәләр үткәреп, кыш буена җыелган чүп-чардан арындыра. Бу эш авыл җирлекләрендә дә оешкан төстә башкарыла. Үткән атнада иң беренчеләрдән булып язгы өмәләргә автомобильләрне ягулык белән тәэмин итү станцияләре чыкты. Шәһәрнең бердән-бер җәяүлеләр урамы булган Сөембикә урамын районның башкарма комитеты, район советы коллективлары хезмәткәрләре җыештырды. Яшелләндерү һәм төзекләндерү унитар предприятиесе һәм башка оешмаларда бу эшкә актив кушылды. Шимбә өмәләре 24 апрельгә билгеләнсә дә, әлеге көнне көтеп тормыйча, шәһәрне кышкы чүп-чардан арындырып, өмәләр оештыру дәвам итәчәк, ди шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов. 22 апрель көнне план буенча шәһәргә юдыру, чистарту машиналары да киләчәк. Татнефть җәмгыяте ярдәме белән шәһәр урамнарын вакуум себерү һәм юдыру машиналары җыештырачак.
Районда ел сайын күпләп агач үсентеләре утыртыла. Әлеге эштә Татнефть җәмгыяте дә зур ярдәм күрсәтә. Киләсе атнада районда зур агачлар утырту өчен Татнефть җәмгыятеннән махсус техника да киләчәк. Көненә 40 төп зур агач утырту каралган ди шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов. Бүген исә агач утырту акциясе кысаларында шәһәрнең Монолит микрорайонында да агач үсентеләре утыртылды. Агач утырту өмәсендә теләгән һәркем олысы кешесе катнаша алды. 4нче ТОС рәисе Нурия Хаҗипова инициативасы белән әлеге микрорайонда ел сайын берничә йөз төп агач утыртыла. Бүген дә микрорайонда 350 төп агач үсентесе утыртылды. Дәвам итәбез. Бүген шәһәрнең Татарстан мәйданында Азнакай мәшгульлек үзәге яшьләр эше идарәсе белән берлектә югары сыйныф укучылары өчен уку урыннары ярминкәсе уздырды. Елдан-ел анда катнашучы уку йортларының саны да түрі дә арта. Укучылар да үзләре өчен ярминкәдән бик күп файдалы мәгълүмат ала. Азнакай шәһәре мәшгульлек үзәге районның мәгариф идарәсе, яшьләр эше идарәсе белән берлектә әлеге ярминкәне 9-11 сыйныф чыгарылыш укучылары өчен оештырды. Максаты яшьләрне эшче һөнәрләргә тарту, алар турында мөмкин кадәр күбрәк мәгълүмат бирү. Биредә Казан, Әлмәт, Бөгелмә, Ярчаллы, Лениногорск шәһәрләрендә урнашкан уку йортлары вәкилләре укучыларны кызыксындырган сорауларга төгәл һәм тулы мәгълүмат биреп, тәкъдир итү оештырды, буклетлар таратты. Ярминкә белән муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин, Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев та танышып, районда эшче һөнәрләр, авыл хуҗалыгы белгечләре кирәклегенә басым ясадылар. Мондый ярминкәләр әле алга табада дәвамлы булып, һөнәр сайлау алдында торган яшьләргә төрле өлкәләр белән танышу һәм өйрәнү мөмкинлеге бирәчәк. Шушының белән сезнең игътибарга әзерләнгән материалларыбыз тәмам, ялларыгыз күңелле һәм файдалы үтсен. Исән-имин булыгыз. Туган көне ул бәйрәм көнлә елга бер кабатлана алган матур теләкләрдән күңелләр канатлана. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Матур тәбрикләү хаты үзенең күркәм юбилейын билгеләп үтүче Азат абый Гыйләҗевкә юлланыр. Котлы булсын, кадерлебез, туган көнең, бәхетләрең килсен, күренеп, куанычлар гына юлдаш булсын, яшә шатлыкларга төренеп. Җиһанда яз, берләр уяна, туган якка кошлар кайта, сыерчыклар сайрый-сайрый, оя сайлый. Табигать әнә шулай кышкы йокыдан уянып, җиһан кабатланмас үзгә бер ямгә төренә. Шушы матур чорда безнең өчен кадерле булган гаиләбезнең терәге, барыбызның да таянычы тормыш иптәшем әтиебез Гыйләҗев Азат Госман улының 19 апрельдә туган көне 60 яшьлек юбилее. 1961 елның 19 апрелендә Мөслим районы Әлмәт авылында олы бәхет булып дөньяга аваз салган ир бала ул. Бүгенге көндә Азнакайда гомер итүче кадерлебез барыбызның да ныклы терәге һәм таянычы да. Тормыш иптәше Шәмгыйнур белән пар канатта гомер итүләренә дә 40 ел. Бәхетле һәм тулы тормышның кадерен белеп, гомер итүче әтиебез һәм әниебезгә бу урында рәхмәт сүзләребезне җиткерүдә урынлы булыр. Кадерле кешеләребез, рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, бабабыз, шушы тормыш юлында алга табада сау сәламәт булып, куанып кына яшәүеңне телибез синең. Ярдәмчел, тырыш, кайгыртучан, ир, әти, кода-кодагыйларга хөрмәтле кеше син. Һәр вакыт менә шушындый булып кал. Киләчәктә дә дөньяның барлык рәхәтлекләрен тоеп, без балаларыңнан игелек, ихтирам күреп, әниебез белән пар канатлы булып, бәхеттә, шатлыкта озын гомер кичерергә язсын. Әти, әниебез белән бергә сау сәламәт булып, гаилә бәхетендә, күңел тынычлыгында яшәгез. Алдагы көннәрдә дә безне сөендереп, безгә терәк, таяныч булып, шатлыкларыбызга куанып, имин, мул тормышта
гомер итегез. Котлы булсын әти туган көнең, чәчәк атсын күңел гөлләрең. Шиксез бәхет белән кайгы күрми үтсен синең алгы көннәрең. Теләкләрнең телик изгеләрен, шатлыкларның иң зурысын, бәхетләрнең көтмәгәндә генә килә торганнарын нурлысын. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең, балаларың һәм оныкларың дигелде әлеге котлау хатында. Шушындый теләкләргә әлбәттә без дә кушылып чын күңелебездән сезне тәбрик итәбез. Туган көннәр һәр ел сайын кабатланып торса да, якын кешеләрегезнең җылы матур сүзләре тормышыгызны алга табада ямгә төреп торсын. Һәр көннең кабатланмас икәненә ышанып, аңа куанып, шөкер итеп яшәүләр язсын дибез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына да якынлашты. Туган көннәр котлы, мөбарәк булсын. Һәр яңа көн бәхет алып килсен. Алсы таңнар күмсен шатлыкка, яшәү дәрте янсын йөрәгегездә, картаерга һич тә ашыкмагыз. Еллар үтә, чәчләргә бәс сибә димәгез әле. Һәр көн кабатланмас, әнә шуның тәмен белеп яшик. Сау булыгыз.
Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаево в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНФЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.